Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле хозур тамашачылар, эфирда имамнан сырык тапшыруы. Сездән килеп ешкән сорауларга, әлбәттә, безнең күңелдә туган сорауларга да җавап эзли торган тапшыру. Инде бүгенге тапшыруга килгәндә, бездә кунакта Казаныбызның Рамазан мәчетенең имам хатибы Султан хәзрәт Мурадимов. Султан хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Шуннан да инде менә башында әйтеп киттем, килеп биришкән сорауларга һәм безнең күңелдә торган сорауларга, чөнки үзебез дә редакторлар белән бергә караганда күңелләрдә сораулар туып кына тора. Аларын да язып куябыз әле, хәзер җавап кайтарыр дип инде. Шуңа күрә иншалла бүгенге тапшыру да файдалы булса иде. Хәзрәт, без тәүбә турында бүген сөйләшербез һәм тәүбә Гомумән нәрсә ул тәүбә? Инде без әлбәттә сөйләшкән бар. Менә тәүбәне кайчан кылу хәерле, шуннан башлайык әле. Бармы шундый мизгелләр дип әйтик инде, тәүбә кабул була торган моментлар? Гомумән тәүбә ул иң тиз кылырга тиеш булган гамәлләрдән, хәтта гыйбадәтләрдән дә дип әйтер идем, чөнки ул Аллаһ Тәгаләгә ялвару, дуа кылу. Хәтта Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам сөннәтендә әйтелә, әл-аҗалу ашыгу шайтаннан. Әмма дә ләкин ашыгырга рөхсәт булган, хәтта тиешле булган урыннар ул менә гынах эшләден, хаталандын, белеп яки белмичә эшләден икән, аңладын, хаталыш аңладын, ул эш Аллаһ Тәгаләгә якынайтмый, киресенчә ярагайта. Аллаһтан рәхмәтеннән тизрәк ашкыныгыз тәүбә итәргә. Тәүбә итәргә, ул гынах белән Аллаһ Тәгалә хузурына күчмәгез дип әйтелә. Хәтта Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим." Эй иман китерүчеләр, тубу, ягъни ашкыныгыз, тизрәк тәүбәгә килергә, Аллаһ Тәгаләгә якынайта торган юлга, сукмагына басыгыз. Аллаһ Тәгалә матур итеп аңлата: "Тәүбәтен насуха." Мукаммал дәрәҗәдә булган тәүбә турында сүз бара. Нинди ул? Бар тәүбә, бар мукаммал тәүбәсе. Мин аны үземнән әйтәм инде, үземлегеннән. Тәүбәтен насуха мукаммал дәрәҗәдә чиста, ихласлы тәүбә дип әйтик. Камил тәүбә. Камил тәүбә. Камилнең тәүбәсе дип. Аллаһ Тәгалә һәр даим шушы шин күңелдән Аллаһ Тәгалә каршында кабул була торган тәүбәнең аерым шартлары бар. Хәтта Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам ул шартлар турында хәдистә аеручан искә ала. 3 шарты бар дип әйтелә хәдистә. Ул да инде Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә, беренчесе ул шушы гынах эшләгәч, тискәре гамәл эшләгәч, Аллаһ Тәгаләнең алдында, каршында үкенү, я Раббым, хаталандым, я Раббым, дөрес эшләмәдем, кичер мине дип үкенү һәм Аллаһ Тәгаләгә ялвару. Икенчесе ул гамәлне бер кайчанда эшләмәм дип инде үзеңә вәгъдә бирәсен. Үзен катгый рәвештә юк, башка ул гынахка якынаймам, ул гынахка, ул хаталы эшкә башка аяк басмам дип әйтәсен. Һәм инде мукаммал дәрәҗәдә ул гамәлне бөтенләй үзеңнең тормышыннан бетерәсен. Бөтен үзеңнең кешеңне, үзеңнең булдыклыгыңны шунда шушы гамәлгә башка кайтмас өчен инде сарыф итәсен дип әйтеп була. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән һәрберебезгә дә, барчабызга да мукаммал дәрәҗәдә ул беренчедән тәүбә итәбез, аннан соң ул гамәлне тискәре гамәл икәнлеген аңлыйбыз. Ул гамәлдә бер нинди яхшылык юк. Без Аллаһ Тәгаләгә ярагаю юлында икәнлеген аңлап, тизрәк ярага һәм тискәре караш белән ул гамәлгә карарга. Һәм өченче исә ул Аллаһ Тәгалә каршында без Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән тырышабыз ул гамәлгә башка бер кайчанда кайтмаска. Хәтта ул гамәл кат-кат тагын кабатланса да, янәдән хаталанып шул гынахлы юлга бассак, яңадан тәүбә итик һәм инде шул ук фикерләргә, шул ук тәүбәнең шартларын үтәп Аллаһ Тәгаләгә ялварырга. Хәтта Коръәндә Аллаһ Тәгаләнең бик матур аяты бар.
Аллаһ әйтә, Инна Аллаха, шыннанда, аузу биллахи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир-рахманир-рахим, Аллаһ Таала тәүбә итүчеләрне ярата. Тәүбә итүчеләрне теге гынах эшләде һәм тәүбә итте, башка ул гынахка якынаймады дип түгел. Хаталанды, абынды, тәүбә итә, Аллаһ Таала гафу итә. Бераз вакыт узгач тагын вәсвәсәләргә бирелә. Тагын тәүбә итә. Тагын тәүбә итә һәм үз гынахысын, үз хатасын кабул итеп, "Я Раббым, кичер мине" дип яңадан Аллаһ Тааланың рәхмәтенә без өметләнеп ялварабыз. Аллаһ Тааланың рәхмәт ишегенә шакыйбыз тәүбә белән һәм Аллаһ Таала аша. Татар халкында бер әйтем бар бит, өметсез шайтан гына. Аның өмете юк. Хәтта бер риваятта, хадистә килә, Аллаһ Таала хәтта һәрбер гасырны шайтанга да тәүбә итәргә мөмкинчелек бирә. Хәтта шайтан, хәтле шайтанга да. Аллаһ Таала тәүбә ишекләрен ача, әмма дә ләкин анардан үкенү булырга тиеш. Аллаһ Тааланың әмеренә буйсыну. Әлбәттә, барыбыз да беләбез, шайтанның вакыйгасын. Аллаһ Таала әмер бирде сәҗдә кылырга. Коръәндә әйтелә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир-рахманир-рахим, фасаджаду илля иблиса аба вастакбар." Бөтенесе ул әмерне үтәделәр, сәҗдә кылганнар. Хөрмәт сәҗдәсе, ихтирам сәҗдәсе, Аллаһ Тааланың әмерен үтәгәннәр. Илля иблиса, иблистан гайри. Ни өчен? Ул нишләде? Аба вастакбар. Тәкәбберләнде һәм сәҗдә кылмады. Аллаһ Таала әйтә, һәр бер гасыр иблиска Аллаһ Таала мөмкинчелек бирә. Аллаһ Таала, мин сине гафу итә алам, әгәр дә син шушы әмерне үтәсән. Һәм хадистә килә, иблис тагын да катырак ачуланып, мин анарга исән вакытта сәҗдә кылмадым. Валам асджуд лаху мәйитан. Һәм бигрәк тә әлбәттә үлгән вакытта аның кабере тирәсендә мин бер кашанда анарга сәҗдә кылмам дип кызып, киресенчә үзенең кирелеге белән үзенең хатасын кабул итмичә, үзенең бәндәчелеген дип әйтик, үзенең түбәнчелеген кабул итмичә Аллаһ Тааланың әмерен үтәми. Шуңа күрә Аллаһ Таала каршында тәүбә эшләгәндә без түбәнчелек белән: "Я Раббым, хаталандык. Я Раббым, тискәре гамәл кылдык, синнән ярагайдык, әмма дә ләкин без синсез бер нәрсә булдыра алмыйбыз. Без үкенәбез, Я Раббым, сиңа ялварабыз, безнең тәүбәбезне кабул ит, кичер һәм үзеңнең рәхмәтеңә якынайт" дип без Аллаһ Таалага ялварабыз һәм Аллаһ Тааланың рәхмәте белән безгә тәүбә ишекләре ачыла, гынахлар иншалла гафу ителә һәм хәтта Аллаһ Тааланың рәхмәте белән гынахлар гафу ителү генә түгел, гынах хаталар санында әле Аллаһ Тааланың рәхмәте белән әгәр дә чын күңелдән ул гамәлне эшләсә, Аллаһ Таала шул ук санда изгелекләр үтәгән кебек аның гамәл дәфтәрләренә тегәл иттереп теркәп куйыр иншалла. Шуңа күрә тәүбәдә булыйк, Алла белсә изгелекләрне күбәйтеп гынахларыбызны киметсәк иде иншалла. Амин, шулай булсын. Әле менә монда сорауларда очрый. Сез әйткән фикер, ягъни бер тапкыр гына кылганнан соң кабаттан инде тәүбәгә килеп, күпмедер вакыт үткәч тагын гынах кылып, тагын тәүбәгә килеп, менә шул цикл дәвам итә. Теге мәгънә бармы дигән шундый сорауларда бар әле, иншалла аларга да ирешебез. Хәзрәт, менә шундый сорау инде хадистә китерелә, төннең 3нче өлешендә Аллаһның рәхмәте иңә һәм кемнәр миннән гафу, кемнәргә теге гафу итәргә кирәк, кемнәр миннән гафу сорый, гафу итәм, кемнәргә шул кирәк, шуны бирәм, кемнәргә бу кирәк, моны бирәм дигән хадисләр бар. Аннан соң бигрәк тә Рамазанда, мәсәлән, Кадер кичәсе яки Бараат кичәләре, шундый зур кичәләр. Әлбәттә, сез әйттегез, ашырга кирәк тәүбә белән, гынах кылышка тәүбәсен шунда ук ашык. Менә мондый кичәләрдә дә бигрәк тә менә бүтәннең 3нче өлеше, фазиләте, торырга кирәк бит, җыклап торырга кирәк, уянырга кирәк. Менә буларның фазиләтләре никадәр зур һәм аларда да үзебезгә менә теге гадәткә кертергә кирәкме тәүбәләргә килергә? Әлбәттә, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам үзе көненә
bir хадистә әйтелә иң кимендә 100 мәртәбә белән, башка бер хадисендә әйтелә бер мәҗлестә 70-тән артык Астагфируллахуллази ла илаха илля хувал хайюл кайюм ва тубу илейх, яки инде башкача иң кимендә астагфирулла дип Аллаһ Таала каршында я Раббым гынахларымны, хаталарымны кичер, гафу ит дип ялварган. Аллаһ Тааланың рәхмәте белән менә һәрберебез изгелекләр, игелекләр кылган сайын Аллаһ Тааладан без Аллаһ Таалага якын аябыз, гынахлардан ерак аябыз. Кешенең бит гамәлне кылмау гына түгел, күңелендә гынахка карата, хаталы гамәлгә карата мәхәббәтне юалту, юкка чыгару дигән нәрсә. Чөнки кешенең иң әүвәл гынахысы башлана күңелдә һәм фикерендә, әле гынах эшләнмәгән куллар белән, аяклар белән, күзләр белән, яки башка агъзалар белән. Аның иң әүвәл барлыкка килә ният. Хәтта хадистә килә, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә, шайтан кытырта, ничек кытырта? Кулыннан тотып, әйдә, алып барам мин сине дип. Юк. Шайтан бер хадистә килә, аның этнең башы булган кебек, шушы башы белән күкрәгенә, кешенең күкрәк тирәсенә борын тыккан кебек, шунда ул вәсвәсә кыла. Аның күңеленә бер шөбһә сала, күңеленә бер фикер сала. Һәм шуның белән җибәрә. Карый, нишләр микән? Кешеләр нишләр микән? Хәтта начар гамәл эшләргә теләгәндә бар шундый кыска гына бер шарт. Шарт дип әйтер идем, яки инде бер күренеш белеп була. Ул гынахка этәрүче шайтан яки нәфес. Беләсезме? Ничек белеп буланы? Игрә кызыклы. Шуннан да кеше игътибарлы булса, үзен шундый күңел ягындан, иман күзлегеннән үзен күзәтсә, кырыйдан дип әйтик, ул сизе ала. Аның вәсвәсә, начар, шайтани, гынах фикере шайтаннанмы, нәфестәнме? Нәфес бит ул һәрберебез белән эшебездә, ул теге шайтанның шәкерте, анардан качып булмый. Гел безнең белән, әле безне белә, бездән дә яхшырак безне белә. Бер кичкенә генә бер аның аермасы бар. Мәсәлән, шайтан анарга барыбер. Кеше нинди гынах эшли икәнлеген анарга барыбер. Иң мөһиме Аллаһ Тааладан ярагайсын, Аллаһ Таала яратмаган берәр гамәлне эшләсен. Шайтан баштан сезгә әйтә ала, мәсәлән, әле хәрәмне эш. Монда кеше вәсвәсәгә бирелмәде. Юк, хәмер, начар, гынах эшләмим. Ярый, алайса менә чибәр кыз каралы, сиңа күз кысып утыра, булай итеп, тигеләй итеп. Әйдә, бераз сөйләшеп ал, кулынан сыйпап ал, тигеләй булай. Монда да вәсвәсә кылынмады. Әйдә, менә шулай эшлә. Ул сиңа нинди телисен, хәтта теләүдә түгел. Нинди гынахлар бар, бөтенесен эшлә, әйтеп генә торыр. Бөтенесен таслап, матурайтып, бизәп, ялтыратып гынах гына эшлә. Шайтанга барыбер. Нинди гынах эшләсән, зуррак гына эшләсән, зуррак гынах эшләсән, анырга күңеллерәк әлбәттә. Яки араларны быздыра торган гынах эшләсән, шайтанга күңеллерәк, ягъни Аллаһ Тааладан ераграк, бу кеше ерагая, нурыннан, рәхмәтеннән ерагая. Шайтан сукмаганнан бара, һәм шайтан үз вәгъдәсен үти дигән сүз бит, чөнки Коръәндә Аллаһ Таала аның вәгъдәсен безгә мисал итеп китерә. Аллаһ Таала хәтта Коръәндә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим. Иннаху лакум адуввун мубин." Дошманнар күп булырга мөмкин. Анда коллега, анда башка, анда күршең, берәр дошманлык белән әйткәләшеп алган, ачуланышкан кешеләр. Әмма ләкин алар дошманнар түгел, хакыйкый дошманнар түгел. Бераз әйткәләшеп алсагыз да, үпкәләсәгез дә, күңелдә авырлык сакласагыз да, белегез, хакыйкый ул шәхес, бәндә яки берәр сезнең тирәдә сезгә ачу китергән яки начарлык эшләгән берәр кем булса да, иң әши хәсрәт китерә торган, иң зур һәм ачык рәвештә сезгә дошман булып чыгучы шайтан. Иннаху лакум адуввун мубин. Ачык рәвештә ул дошман. Ул Аллаһ Таала каршында вәгъдә бирде. Бөтен нәрсәне эшләрмен,
кешеләрнең шушы Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән зур дәрәҗәгә ирешкән абруйга дәрәҗәгә лайыклы түгелләр икәнлеген избатлармын дип вәгъдә бирә. Һәм аның бөтен максаты ничек булса да кешене кытыртып, гөнаһка алып барырга истерәп, нинди гөнаһ эшләсә дә. Анда ул мәсьәләдә бик тәҗрибәле. Ул әйтми, баштан әйтә намаз укыма. Оннан соң әйтә, бу моның иманы әйбәт бит каралы. Юк, күбрәк ука. Менә күбрәк ука. Намазлыктан төшмә. Тәһарәтен бозылганда әйдә тагын яңар. Һәм мәсәлән икенче яктан китә бу. Динне авырайттыра башлый, авырайттыра, иң соңында кеше үзе дә күтәрә алмаслык хәлдә җитә. Вәсвәсәләр белән кешене кытыртып, нитеп, кешенең динне ясалма килеш авырайта мәсәлән. Юк, укыма дип әйтми ул. Ул белә, бу мине сизгән ахыры. Башка яктан барып карыйм әле. Иң мөһиме кешене дөрес юлдан, туры юлдан тайып булдырырга. Нәфис исә ул кичкенә бала кебек. Менә баланы күргәнсез бармы? Берәр магазинга килде икән. Ул хәтта бу кирәк дә түгел. Менә әгәр дә берәр истерикага керсә бала, менә шушы киндер сюрприз дип килә икән, яки менә шушы конфет кирәк миңа. Менә әллә нәрсә эшләсәң, иттереп әши хәсрәт белән акырып, бакырып, ул шуны гына кирәк. Әйдә монысын бирим, әйдә монысын. Юк, тигезе кирәк. Бетте. Анарга башка кирәк, ул нәфис. Ул менә шул гына кирәк анарга. Менә кешенең вәсвәсәле фикерләренә шамалаганда, ул әгәр дә берәр фикер барлыкка килде, утырыгыз, тынычланыгыз, зикр кылыгыз һәм үзегезне кырыйдан күзаллагыз. Тукта әле. Бу фикер ничегрәк микән? Мондый фикер килде, мондый фикер, мондый теләк килде, мондый. Коралы бу шайтаннан икән. Һәм син дугасын укып, Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим дип 2 рәкәт тәүбә намазы укып, син шушы вәсвәсәле фикерләрдән арына аласың. Тәһарәт яңартасың. Син шайтаннан ерагайтасың, син анарга каршы көрәшә аласың. Нәфис исә, нәфисне башкача подход. Анда ураза тотып, әзрәк йоклап, әзрәк ашап, син аны тәрбиялисең, син аны җиңү түгел. Син аны әкрен генә тәрбиялисең. Нәфисне әгәр дә без күз алласак, ат белән, менә яхшы чаба торган, әмма дә ләкин тынламый торган, көчле, куәтле ат кебек. Син аны килеп бикләп нитә алмыйсың, ул синнән көчлерәк. Син аны көч белән җиңә алмыйсың, әмма дә ләкин тәрбияләп, үгетләп, иң соңында сиңа каршы бәлки булырга тиеш булган нәфис, шайтанның шәкерте сиңа хезмәт итә башлый. Аллаһ рәхмәте белән һәм күп галимнәр әйтәләр, әгәр дә син нәфисеңне тәрбияли алсаң, гамәл, гыйбадат, Коръән уку, мәсәлән, ураза тоту, үзеңне, нәфисеңне шиктә тоту, әкрен ул атыңны син җигәсен. Син кешеләр башлыйсың аттан ниме? Аллаһка шөкер, ул атны син анарсын файдалыга куллана аласың, иншалла. Шушы әйбер бар. Шуңа күрә ничек тәрбияләргә икәнлеген бер шундый кичкенә генә сезгә насихат. Инде әлбәттә вәсвәсәләр бар икән. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим, иҗтәнибу кәсиран миназ-зан." Бик күп фикерләрдән иҗтәнибу. Аллаһ Тәгалә әйтми, уйламагыз дип. Уйлау, фикерләү бездән түгел. Ул моннан килергә мөмкин, тигеннән килергә мөмкин. Без аны хәтта каян килергә икәнлеген контрольдә тотырга авыррак аны. Әмма дә ләкин без иҗтәнибу дигән фигыль гарәп телендә шитләшегез. Ерагайыз. Нашар фикер икәнлеген карыйсыз, аның нәтиҗәсе нашар. Аллаһ Тәгаләдән ерагайта ул. Ул хәтта шиттә тотыгыз аны. Ул үзе, мәсәлән, синең үсемлек чыкты икәнлеген берәр бакчанда алабута чыкты. Аның да файдасы бар. Ачлык көннәрдә алабута ашап күп кеше исән кала алды. Әмма дә ләкин синең башка үсемлекләр бар, кыяр, помидор, бәрәңге яки башка үсемлекләр бар. Син шушы бәрәңге тирәсендә үсеп чыккан алабутаны алып атасың яки янда анарга юл бирмисең.
Юл бирмәс. Монда үсмәсән хәерлерәк, монда башка үсемлек үсә. Монда гамәл, гыйбадат, изгелек, ихласлылык үсемлекләре. Һәм аның белән шикләшәсен. Анарга су сипмисен, анарга удобрение салмыйсен. Син аны үршетмисен, бүретмисен син аны. Аны калдырасың, аны читкә этәрәсең. Һәм шуның белән син әкрен нашар фикерләрдән, нашар уйлардан, нашар гамәлләрдән арынып, иң соңында синең күңелең паклана башлый. Синең әйтәләр бит теге машинаның заводской настройкалары бар. Кайвакыт компьютер ватылса, син яңадан заводской настройка кайтарсан, бөтен теге вируслардан чистартасың, итәсең син аны. Шуның белән кешенең дә Аллаһ Тәгаләнең фитри халәтенә кайтуы. Фитри халәттә бала, менә караганыз бармы баланы? Ул карый олы кешеләргә. Ул карамый аның нинди бренд күлмәге. Аның нинди кыйбатлымы, юкмы камзулы. Аның кисәсе тулымы, юкмы акчалы. Бала андай әйберләргә карамый. Бала карый кешегә һәм аның күңеленә. Кайвакыт бала килә, зур-зур дәрәҗәле, абруйлы, аның артынан "Әфәнде, сәлам алейкум" дип баш иеп генә җириләр. Бала килеп, анарга үкереп җыларга мөмкин. Әллә нинди әфәнде булсын. Ул аны кабул итмәй, чөнки аның күңелен мәсәлән сизергә мөмкин. Яки киресенчә, зур-зур әфәнде анардан бөтенсе куркалар, чөнки бик зур дәрәҗәдә, бала анарга тартыла, киресенчә аның күңелен, җанын күргән кебек. Менә фитри хәлдә, әгәр дә кеше шин күңелдән Аллаһ Тәгаләгә гамәл гыйбадәттә булса, әкрен генә ул сизә башлый. Ул сизә башлый, сизү халәте бар. Һәм инде үзенең нәфесе өстеннән хуҗа була алып, үзенең шайтанга каршы, шин хакыйкый дошманга каршы көрәшергә аның кораллары күбәя. Шуңа күрә мөмин кешегә, мөселман кешегә кем хакыйкый дошман икәнлеген төгәл белергә кирәк. Һәм үзеңне тәрбияләргә Аллаһ Тәгалә күрсәткән юллар белән, мәсәлән, сез әйттегез бит, төнге намаз. Йокының иң тәмле вакыты, җылы түшәктән, истә кайдыр сәфәрдә җибәргәннәр иде командировкага, таулар тирәсендә тукталдык, зур галим белән очрашып, нитеп, анда очрашулар булган иде. Бер 3-4 сәгатьтә йокы туйды. Бөтен җылы киемнәребезне кидек, идәндә яттык. Күбәләк шырналган ниткән кебек, кокында булган кебек, бөтен булган одеяллар, шүпрәкләрне шырналдык, башыбызга бүрек киеп, шулай уяндык төнне. Бөтенебез уянган, күзләр ачык. Әмма дә шундый салкын, тәһарәт алырга кайнар су юк, отопление юк, газ юк, ут юк анда. Сап салкын, таудан агып төшкән шишмәдән су тәһарәт алырга кирәк. Одеялны ачуга ук бөтен җылы сразу китә. Җылынырга юк мөмкинчелек. Шәйнәкләр белән, кайнар ризыклар белән безне берсе дә көтми. Шунда төшеп, кылтыр тешләргә тешләкми, басасын намазга, менә беләсезме, бөтен агызалар кылтыр килгәндер инде. Менә шулай итеп басасын һәм намазда йылына башлыйсың. Алла рәхмәте белән. Аллаһ Тәгаләдән сорыйсың, эшеннән, я Раббым, ничек булса да җылынсам иде дип. Алла рәхмәте белән җылынып, нитеп, шунда тынычлык табасың. Әмма ләкин шундый эштәге көрәшү бара. Торым микән, юк микән, әле иртәнге намазга хәтле бик күп йокын туйды. Әмма ләкин чыгып, салкынга, шунда үзеңнең җылыңны курбан иткән кебек теге. Одеялны ачтым, бетте. Җылы ишеп китте, тауларга бетте. Шуның белән син басасың һәм Аллаһка шөкер аннарысын, эй Аллаһка шөкер. Әле дөрес юлны сайладым. Тәһәҗҗүдкә бастым. Иң соңында әгәр дә төренеп калган булсаң, иртәнге намазга гына торырсың, анда бәлки әле кем булса да сиңа җылытып бирер суны тәһарәт алганда, бәлки җылы су белән генә тәһарәт алырсың, әмма дә ләкин үкенерсең. Вакыт узды. Тәһәҗҗүд вакыты мөмкинчелек итеп барды. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисләрен берсендә килә, пәйгамбәрбез кызы Фатима янына килә. Фатима ул вакытта инде кияүгә чыккан була, Гали радиллаһу анһуга, һәм иртәнге намаз алдыннан тәһәҗҗүд вакытында килә аларга. Һәм аларның йоклап ятуын белә. Бик каты пәйгамбәрбез ачулана. Сез нинди зур байлыкны югалтасыз икәнлеген аңламыйсыз.
белмисез. Бик каты ачуланып аларга әйтә, шикаят белдерә. Һәм инде шунардан соң Гали радиллаһу анһу хадистә әйтә, иң соңында шунардан соң мин әһәмиятле булдым шушы нәк тәһәҗҗүд намазына, Аллаһ Тәгаләнең яраткан вакыты. Бигрәк тә тәүбәләр өчен, зикрләр өчен. Кешенең бер көне бетте инде, икенче көн әле башланмады. Уй фикерләрдә монда чисталык. Әле дөнья бик кирип урнашмады. Кешенең күңеле, башы, мие, планнары әле Аллаһ Тәгалә алдында, каршында гамәл, гыйбадәт үтим дип мукаммал дәрәҗәдә бирелеп укыла ала торган вакыт. Шул вакытта кеше Аллаһ Тәгаләгә ялвара икән, ул бик күркәм бер халәткә ирешә. Шуның белән нәфесен дә тәрбияли, шайтан да зәгыйфләнә, һәм инде рухи яктан да кешенең эчендәге нуры ул балкып тора. Беләсезме, иман бит ул ушак кебек. Күз алсак, менә бу алдыбызда булган яктылык ушак булса, гарәп илләрендә ушакны җылытыр өчен күп очракта кулланмаганнар. Әмма ләкин тукталгач, берәр кафилә тукталды, ушак ягып җибәрәләр иде. Ни өчен? Йырткыч һөҗүм итә торган хайваннар якынаймасыннар. Безнең дә күңелебездә бар иман ушагы дип әйтер идем. Без гамәл, гыйбадәтләр белән, изгелекләр, уразалар, дугалар, зикрләр белән без утыннар истәп торабыз. Истәп торабыз. Ул җылылыкны безгә бирә. Тирә-яктагы нурны, Аллаһ Тәгалә нурын шәштерә дип әйтимме, яки инде яктыртып җибәрә Аллаһның рәхмәте белән. Һәм бөтен йырткыч безгә, шин хакыйкый дошманнар, шайтани затлар безгә һөҗүм итәргә теләгән төрле барлыклар, алар куркалар, шитләшәләр. Хәтта хадистә килә, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам көннәрдән бер көнне Умар радиллаһу анһу Мәдинә шәһәрендә күрә. Һәм аны күреп, йылмайып, килеп җибәрә дип килә. Умар радиллаһу анһу Пәйгамбәрбезне күрә, нәрсә булган микән дип тизрәк ашкынып Пәйгамбәрбез артыннан ияреп куып тота һәм сорау бирә. Я Расулулла, син без күрмәгән әйберләрне күрәсең, серле дөньяларны күрәсең. Нәрсә булды? Нәрсә сине шул хәтле шатландырды дип сорау биргәч, Пәйгамбәрбез әйтә, мин сиңа беркетелгән, сиңа вәсвәсә кылыр өчен, сиңа начарлык кылыр өчен, дөрес юлдан чыгарыр өчен беркетелгән шайтанны күрдем ди. Пәйгамбәрбез әйтә. Әмма ләкин ул шул хәтле синең эшеңдә, иманыңда булган нурдан курка, син юлның бер ягындан барсан, ул юлның икенче ягындан каша киноларда күргән бар да бит, теге шаттан койган шпионнар кебек теге ерактан, чөнки куркалар якын килергә. Менә шулай иттереп, шайтан да курка артыңнан мәҗбүри рәвешендә ияргә тиеш. Әмма ләкин якын килә алмый, чөнки синең күңелендә яктылык, иман яктылыгы бар. Менә мөселман кешедә шушы яктылыкка ирешергә тырышырга тиеш. Үзеңдә шушы ушакны Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә кабызып җибәргән иман ушагын зикрләр, гамәл, гыйбадәтләр белән, изгелекләр белән ул аны тагын да кичәйтергә, зурайтырга һәм яктылыгын тагын да күбрәк тирә-яктагы җирлекне яктыртырга дип һәм үзеңне шушы җылылык белән, яктылык белән нур юлындан, Аллаһ Тәгалә рәхмәт юлындан алып бара торган нык мукаммал иман булуын булдырырга тырышырга тиешбез. Монда инде иншалла үзеннән-үзе тагын бер тема килеп чыга, күңел тынычлыгы, күңел паклыгы, ягъни ансы инде аерым бер зур тема. Иншалла әле сөйләшербез. Менә әле искә төште, сез әйттегез дә, нәфес белән шайтаннан микәнен кайсыннан белеп була дип. Искә төште, Рамазан аенда галимнәребез шулай иттереп блокнот алып, Рамазан аенда нинди генә гунахлар кылсалар да язып бара торган булганнар. Тәк бу гунахны кылдым, бу гунахны кылдым, бу гунахны кылдым. Рамазан айы беткәннән соң инде бугаудан шайтаннар чыга бит, һәм инде галим үзенә үзе әйтә торган булган. Менә күрәсеңме, Эйлинар, Рамазанда кылдым бу гунахны. Шайтан түгел. Бу синең гунахың. Монысында син кылдың һәм ел әйләнәсендә 2нче Рамазанга кадәр инде шушы гунахлар, ягъни шайтаннан түгел, үзенең нәфесе
этәргән, үзе шуңа таба ашкынган гынахлардан арнатырган булганнар. Ягъни тегешеннән дә кызыклы практика булды. Мин моны ишеткәч тә инде үзем дә теге аптырап калдым, карап әйтәчен. Кулландыңмы дөресен әйт? Куллана башладым. Язмыйча гына куллана башладым, ләкин язырга кирәк. Чөнки кеше көненә кем әйтмешли, бер дустым әйтмешли, инде изгелеккә бармаклар җитә, гынахларны калькулятор ярдәмендә саныйм дип теге. Шуннан кебек кеше чыннан да теге киш белән карасак, менә Абу-Бакрлар кебек, ниләр кебек, Пәйгамбер әйтте бит теге, кем бүген җиназага барды, Абу-Бакр мин дип теге. Кем бүген садака бирде, Абу-Бакр мин дип теге. Субханалла. Инде бездә теге андай бер төрле изгелек бармый икән әлеме, ләкин чыннан да кеше белән аралашканда да бер төрле гынах кылып куярга мөмкин, без тагын нәрсә, чыннан да гынахларыбыз бик күп. Инде Аллаһ Тәала ярлыкасын иншалла без инде гынахлардан тәүбәләр кылып торыйк. Хәзрәт, менә бер сорау инде нидән, списоктан, исемлектән, мин зур гынахлар кылдым. Кайчакта Аллаһ аларны кичермәс дип куркып куям. Шушы гынахның зурлыгыннан дип уйлыйм инде. Әлбәттә, аларга барыбер тәүбә кылам. Ләкин андый уйлар дөресме? Менә бу бик әһәмиятле сорау. Чөнки шайтан өметсез дип әйттек, һәм аның максатларының берсе кешендә, һәрбер кешенең күңелендә өметне издерергә, Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә өметен кистереп издерергә. Аллаһ Тәгалә белән элемтәсе юкка чыксын дип. Тәүбәнең ике ягы бар. Бер ягы, эй, Аллаһ Тәгалә бөтен гынахларын гафу итә. Эй, эшләдем, гафу ителдем. Эшләдем, гафу ителдем. Эй, уңга соңга шешкән кебек. Бу гафлат, ваемсыз халат. Әйе, Аллаһ Тәгалә гафу итә. Әмма дә ләкин син бик салкын гына карыйсың. Син гынахларыңны хәтта Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисләрендә дә һәм галимнәр әйтәләр, кешенең шин хакыйкый бәхетле кешенең булырга тиеш шундый бер халат дип әйтер идем. Халат нинди үзеңә үзен гынахларны искә төшертә торган булсын кеше. Ягъни гынахларны онытмаска, изгелекләрне онытырга өйрәнергә тиеш. Изгелекне эшләдең? Юк, эшләдемме? Белмим. Эшләгәндер. Аллаһ Тәгаләгә тапшырды мин аны. Аллаһ Тәгалә кабул итте иншалла. Әле кабул иттеме, юкмы билгеле түгел, иншалла кабул итте дип кабул итәбез һәм Аллаһ Тәгаләгә тапшырабыз. Ул изгелекне онытабыз. Масаймыйбыз. Каралы, мин фәлән елда шундый изгелек эшләгән идем. Мин кермәсәм, кем керер инде җәннәткә дип үзеңне теге кашандыр элекке заманада әле эшләдең, әллә юк инде дип үзеңдә истә түгел, әмма дә ләкин шушы изгелегем белән генә яшисен мәсәлән. Юк, эшләдең, оныттың, Аллаһ Тәгаләгә тапшырдың, ихлас күңелдән үтәдең, Аллаһ Тәгалә кабул итсен инде дип. Әмма дә ләкин гынахларны фәлән елда мин бит шундый гынах эшләдем. Фәлән елда мин бит шулай изгелек эшләдем дип түгел, син гынах эшләдем дип үзеңне түбәнчелек халатында тотырга тиешен. Хәтта Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам Абу-Бакр радиллаһу анһу, Умар радиллаһу анһу, Усман радиллаһу анһум аҗмаин һәм башка сахабалар, алар үзләре куркып торалар иде. Алар киләләр иде. Мин анда мунафиклар исемлегендә юк микән дип сырыйлар иде бер-берсеннән. Мукаммал Аллаһ Тәгаләнең сөекле Расулы Мухаммад алейһиссалату вассалам шәкертләре. Алар киләләр иде. Мин мунафик түгел микән дип куркалар иде. Йөрәкләре тетрәнә иде. Хәтта сорау бирсәләр, җәннәткә керәсезме юкмы? Белмим. Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән генә куркалар иде. Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә эләктемме юкмы? Әле белмим дип. Гәрчә гашыры мубашыры. Әйе, хәтта алар әле бу дөньяда исән килеш, әле бу дөньяда булган килеш аларга җәннәтле булдан дип вәгъдә килсә дә, белмим, бәлки үзгәргәндер. Шуннан да куркам дип алар күкрәкләре аларның тирилеп китә иде. Гамәл гыйбадәтләр белән, аларның игелекләр белән алар Аллаһ Тәгалә Расулы Мухаммад алейһиссалату вассалам күрсәткән үрнәкләре буенча яшилар иде, алып баралар иде тормышларын. Әмма дә ләкин икенче ягы бар. Менә ягъни
Өметеңне эздермәскә, әмма дә ләкин масаймаска. Икенче ягы бар, кай вакыт кеше юк, Аллаһ Тәгалә теге шул хәтле күп гөнаһлар. Аллаһ та мине кичермәс инде. Мин шундый иятсыз, шундый начар кеше дип үзеңне син тотасың икән. Ул шулай шайтанның бер юлы. Кешенең өметін эздерер өчен әйтелә бит, шайтан кешегә берничә мәртәбә килә. Беренче Аллаһ Тәгалә тарафыннан берәр вәгъшә, берәр дингә өндәүше килгәндә, әле иртә. Менә нәрсә бастың син намазга? Кем анлар гаиләңне ашата, балаларыңны тәрбияле, әле квартираласы бар, әле әйттеләр исламда ипотека юк дип, тегесе ничек алырсың син тигел, сыңрак барырсың. Әйдә сыңрак дитерсең. Тагын вакыт килеп җитә, балаларны үстердең, квартирам бар, Аллаһка шөкер, машинам бар, эшем бар. Туктале әле нәрсә туктале, менә балалар укытасы бар бит. Институтка кертәсе бар. Ничек кертәсең син? Анарысын сыңрак. Анарысын балаларны институтка да керттен, тигендә дә алып бардың. Ярый, пенсия чыккач шармы. Ярый, эшләрсең анарыз. Илгәрәсең, кая чыгасың? Әле яшисе бар, әнә пенсияда. Жал итәләр анда, пенсия була гына китерәләр, эшләмичә. Менә шунда чыгарсың. Һәм вакыт килеп җиткәч, инде пенсияга килеп җиткәч, бөтен өмет барлыкка килә, һәм шайтан килә. Һәм нәрсә? Гомер буе намаз укымагансың, дугалар өйрәнмәгәнсең. Хәзер Аллаһ Тәгалә сине гафу итер дип уйлыйсыңмы? Дип кешенең эчендә булган өметін эздерә. Һәм кайбер кешеләр шушы шайтанның вәсвәсәсенә бирелеп, үзләре Аллаһ Тәгаләнең рәхмәт ишекләрен үзләре каршында җавап куялар. Юк, Аллаһ Тәгалә гафу итмәс. Һәм Аллаһ Тәгалә җавап куя. Ни өчен? Чөнки кешенең үзенең теләге шундый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ла тaqнату мин рахматиллаһ." Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән үзегезне эздермәгез. Аллаһның рәхмәте киң. Инналлаһа ягъфиру-зунуба җами'a. Аллаһ Тәгалә бөтен гөнаһларны, зурларын, кичкенәләрен, әгәр дә синең тәүбә бар, шин күңелдән Аллаһ Тәгалә ялвару бар, күңелендә авырлык бар, һәм син шушы авырлыктан кытылырга телисең, пакланырга телисең икән, Аллаһ Тәгалә ялварасың, шин күңелдән тәүбәгә киләсең, Аллаһ Тәгалә гафу итә. Гамәлеңә түгел, күңелеңә карап, күңелдә булган халәтеңә карап, һәм син аны гамәлең белән мукаммал дәрәҗәдә тиешле хәлдә үтисең икән, Аллаһ бирсә, иншалла Аллаһ Тәгалә гафу итер. Хәзрәт, менә инде карап киттек, шуннан да ике як барлыгын, ягъни беренче як булып чыкты, шундый бер нәтиҗә ясап әйтәгә инде. Беренче як инде ул гафиллектә йөри, һәм әйтә: Аллаһ кичерә, һәм гомумән теге менә бәлки хәтта ки шул өмет белән яшәп йөреп, теге кичерә дигән шундый грез дип әйтәбез инде. Вафат булып китер, Аллаһ сакласын. Икенчесе инде гомумән теге Аллаһның рәхмәтеннән өметін үзгән кеше килеп чыкты бит инде. Безгә инде пәйгамбәрбез юлы урталык. Һәм менә без әле сез әйтеп киттегез, гөнаһ кылганнан соң тәүбәгә кил, гөнаһ кылганнан соң тәүбәгә кил, теге Аллаһ кичереп тә йөрмә, һәм инде бигрәк тә гөнаһ кылдым инде, мине кичермәс дип тә йөрмә. Менә бүгенге шундый инде тамашачылар өчен шундый бер нәтиҗә ясыйсы килә. Шунда әгәр дә хөрмәтле тамашачыларыбыз күңелдә менә хәзрәт әйткән нәтиҗәләрне күрәсез икән, ягъни мәсәлән, минем кебек яшьтә һәм менә намазга басырга телисез, ләкин шайтан килеп әйтә: әле өйләнмәгән, әле балаларың юк, яки инде балалар тугач килеп әйтә икән, әле укытасы бар, яки инде бигрәк тә менә Аллаһ рәхмәтен биргән, пенсияга чыктык, ул бит зур рәхмәт, картлыкны күрү, ул менә бер галим әйткәнчә, бел дөреслектә күп үлә яшьләр һәм аз вафат була картлар дип, һәм чөнки картлык ул Аллаһның рәхмәте дип. Инде менә Аллаһ Тәгалә картлыкны күрергә рөхсәт биргән, ирештерде. Инде шул вакытта да менә теге күңелдә басым белән намазга дип әйткәч, шайтан вәсвәсәсе килә икән. Белегез, инде хәзрәт сезгә әйтте, бу бар тик вәсвәсә. Анын кашырга кирәк. Аллаһтан дуга кылабыз: "Я Раббым, аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим." Мине ярагайт бу шайтаннан, һәм инде иншалла басырбыз, күңелләрне чистартырбыз. Хәзрәт, минемчә шушы урында туктарбыз, чөнки әле сораулар калды, ләкин аларда менә шундый киң
җаваплар таләп итә, чөнки тема шуннан да гади генә әйе һәм юк дип кенә җавап кайтара торган түгел, темалар бер һич тә. Шуңа күрә инде иншалла көтеп калабыз алдагы тапшыруларда. Бүген исә монда килгәнегез өчен, җавап кайтарганыз өчен әлбәттә Аллаһның рәхмәте булсын. Инде киләчәктә дә гыйлемнәр алып, шушында килеп безгә зәкатын чыгарырсыз дип өметләнеп калабыз. Амин. Хөрмәтле, бер кичкенә генә вакыйганы, хадисне искә төшерәсем килә. Абу Суфьян пәйгамбәребезгә бик күп явызлык, яманлык эшләгән. Дингә хәтта теге политик ягыннан килү юллары гына дип хәтта кайбер галимнәр әйткәннәр. Үлем хәлендә яткан вакытта аның якыннары елап җибәрделәр. Аның ахирәткә күчү вакытларын белгәч, улларны туктата, иламагыз, нишләп елыйсыз? Мен бит шин күңелдән дин юлына бастым бит. Баштан ясалма килеш кебек булган иде. Әмма дә ләкин аннарысын күңелем ачылып китте дингә, тәүбә иттем бөтен гөнаһлардан, хаталардан һәм явызлыклардан, начарлыклардан. Пәйгамбәребезне һәм иң әүвәл Аллаһ Тәгаләне мин яратып җибәрдем. Күңелләремә керттем һәм аннарысын зур гөнаһлар эшләмәдем бит дип әйтеп куйды. Ягъни гөнаһлардан тыелдым. Сез киресенчә шатланырга тиешсез, чөнки мин туры юлга басып, ул туры юлдан олы яшендә баскан булсам да, мин ул туры юлдан чыкмадым. Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә өметләнәм дип әйтеп куя. Һәм шул сүзләр белән иң соңында китеп бара. Менә бөтенебезгә дә инде картлыктамы, яшьлектәме, яшеннән дә дингә килеп, Аллаһ Тәгалә каршына якты йөз белән күчәргә, тул иман белән күчәргә насип булсын. Иншалла инде сау булашабыз сезнең белән хәзрәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Хөрмәтле Хозур ТВ тамашачылары, исегезгә төшереп үтәбез. Бүген бездә кунакта Рамазан мәчетенең имам хатибы Солтан хәзрәт Мурадимов иде. Инде Раббыбыз Аллаһ аның да, безнең дә һәм әлбәттә сезнең дә гөнаһларыбызны ярлы кылса иде, күңелләребезне пакласа иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.